Başlarımız yazarlar. Mene şundi variantlarda var. Mehabbet deysiz. Min de bu temaya yazayım hele. Min gashik bulgan, mehabbet bulgan kişilerini anlamayım degen. Min üst turmuşumda bir de gashik bulmadım degen. Şundi fikirler de var. Ketindi. Gashik bulmuşa. Turmuşka da gashik tügülmeyken. Mene nasıl yazmagan? Ondan soң bir SMS var idi. Bu bit turmuşka gashik buluşулар көне түгел дип, җәмәгать. Ул инде сезнең фикер, ул шәхсән минем фикер белән туры килмәскә дә мөмкин. Мин инде гашиклар көне икән, мин гомумән bütün нәрсәгә гашик булып яшәүчеләр көне дип кабул итәм моны. Ике кеше арасындагы мәхәббәт дип кенә түгел. Ишектер минем кабул итүем шундый киң кылачлы. Бездә ничә бу 30 ничә еллык барлыкка килдем ул. 90-нчы елларда, 91-дә, 90-нчы елларда барлыкка килдәлеге бәйрәм. Аңар эше юк иде ул, әйме? Аңар эше ничектер яшәгәнбез, тик барыбер мәктәптә шушы чорда көтеп алынган мизгелләр иде бит инде ул теге открыткаларны, аноним валентинкалар. Ул вакытта ничектер кызык булган һәм бу бәйрәм булып саналган. Аннары бит инде үсә төшкәч бераз егетләр, кызлар исләре керә башлый. Ул вакытта да кадер булган ул бәйрәмнең. Әмма хәзер ничектер ул бәйрәмнең мәгънәсе юк шикелле. Менә хәзер 40-ка җиткәндә дип әйтәләр. Ул бит инде тагын бер сәбәп үзеңә искә төшерер өчен. Ни өчен син тормыш Илнар Зуфарович, мин монда Илвира Вильдандан цитата китерәм. Бу минем fikir. Син үзеңнекен әйт хәзер, рәхим ит. Бу бәйрәм булырга тиеш, һеч шиксез. Тик аны әйтәм бит, теге әлләнди чит ил белән бәйлисе түгел. Менә үзебезләштереп, хәзер бит инде менә үзебезләштерү заманасы. Үзебезнең Юк, әгәр дә мин шулай ук Эльвира әйткәнчә, мин гел гашик режимында йөрим икән, аның өчен миңа ниндидер аерым көн кирәк түгел. Сөеклем, мин шундый яратам сине дип шәшәк бәйләме, конфет. Яра яйсанда карале, мин яратам сине тормыш дип балкондан кычкырга сиңа нәрсә комачалый. 14 февраль кирәкме? Әгәр дә син менә икенче күзлектән карыйк, эшмәкәр, син шәшәкләр кибетен тотасың икән, синең өчен 14 февраль бәйрәм түгелме? Ул эш, бизнес. Һәм сиңа бик яхшы керем керә ул көнне. Син бәйләрен дә арттырасың шәшәкләргә. Ә менә монысы аерым тема. Җәмәгать. Эшмәкәрләр, ни өчен 8 март әниләр көне һәм 14 февраль килеп җиткәч, ни пешагыма дип ул бәяләрне арттырасыз. Бу айда сатып алып бетерәләр бит инде. Быел 13% арткан ди шәшәк бәясе. Сорау бар. Әйе. Менә сез сүз көрәштерәсез монда, әйме? Бер матур шигъри юл бар, дуслар. Күтимме? Әйдә. Жәлләмә син матур сүзләреңне, иң назлысын миңа әйт әле. Ишетәсем килә кабат-кабат, мине бәхетле син ит әле. Жәлләмә син назлы карашыңны, сагынам мин синең күзләрне, карашларың белән эрит җанны, жәлләмә син ихлас сүзләрне. Син яратсаң мине, чынлап ярат, кычагыңа мине ал да үп, безнең әле алда сөяр өчен, яратылыр өчен көннәр күп дигән. Шуңа күрә бер генә көнгә кайтарып калдырмыйк әле, яратам дип әйтер сүзләрне.